20 сентябрь күні Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында халыкара татар кызы бәйгесенең Татарстан Республикасы буенча йомгаклау туры узды. Хөрмәтле тамашачылар, күргәнегезчә, Безнең татар кызы бәйгесе башланды! Шушы матур бәйгедә Татарстанның төрле районнарыннан килгән 11 татар кызы көч сынашты. Аларны әйтеп китик: Инзилә Шәрәфуллина, Апас, Ләйсән Мусина, Теләче, Миләүшә Зарипова, Лаеш, Эльвина Кәримова, Балык бистәсе, Гөлназ Әндәрҗанова, Алабуга, Разилә Хәсәншина, Чистай, Ләйсән Әхмәтҗанова, Зәй, Гөлназ Хәмитова, Азнакай, Лияна Антонова, Сарман, Алия Фәйзуллина, Ярчаллы һәм Гөлназ Гатина, Ширемшән. Үзенчәлекле, матур, акыллы, төрле сыйфатларга ия булган талантлы һәм гүзәл 11 кыз татар кызлары. Canımı da sina birer idim, minem kebeksinde yaratsan, tahirdan da artık süyer idim, dik üzüme seni qaratsam, süyü bulup bekilem allarına, yalqınımdan yanıp güyeley, süygenine hiç de ökünmesin, yarat ele şaşıp süyeli. җиңүчесе ул Гөлназ Гатина.